тәртиптә мәңге сөнмәс нур. Assalamu alaykum. Тәртип радиосының мәңге сүнмәс нур дип исемләнгән тапшыруларны яратучы хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, мөхтәрәм дин кардәшләребез. Изге Казаннан башланып киткән бу көн барчагызга да шатлык, куанычлар, уңышлар, күңел тынычлыгы алып килсен. Сезне Аллаһ Тәгаләгә тагын да якынайтсын. Безнең белән үткәргән һәр сәгатегезне күңелле дә, файдалы да кылсын. Изге Казан белән башланып киткән безнең эшебез дә бары тик сезгә изгелек кылу максатыннан гына. Тәртип радиосының мәңге сүнмәс нур дип исемләнгән тапшыруында бүген күптән көтелгән кунак, Казандагы Бишбалта мәчете имам-хатибы, танылган дин белгече Усман хәзрәт Исхакый. Мин аны күңелемдә күптәннән йөргән бер мөһим мәсьәлә хакында фикер алышу максаты белән чакырдым. Тема сезне дә битараф калдырмас дип, күңелләрегездә туу ихтималы булган сорауларны бирә-бирә, хөрмәтле хәзрәтебез белән мин, журналист Рәкыйп Гаффар сөйләшермен. Хәзрәт, сезнең белән күптәннән инде очрашкан юк. Безнең даими очрашуларыбыз күпмедер күләмдә өзелеп тә тора кайвакны шулай. Аның табигый сәбәпләре бар инде. Мин бүген сезне әңгәмәгә чакыруымның беренче сәбәбе ул да булса, сез төп теманы үзегез тәкъдим итәрсез. Башта исламда шундый хикмәт бар бит әйме? Иннамал әгмалу бинният, бар гамәлләр дә ниятка карап дип. Бүтән ниятның да нигезендә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл итү ята. Менә шуңа күрә бүген аңлатып китегез әле безнең радио тыңлаучыларыбызга, нәрсә ул Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл итү? Нинди гамәлләрне таләп итә бездән? Күңелебездә нинди уйлар булырга тиеш менә шушы гамәл алдында? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bütün alemne terbiye kılışı Allah subhanahu ve teala'ga hamd sana maqtavlarımız. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e köngüllerimizin türünden çıkan salavat şerifelerimiz bulsaydı. Rabbi şrah li sadri ve yasir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Allah'ın rahmeti olsun Raqib Hacı kirekli, ahamiyetli шул вакытта авыр шетрекле бер мәсьәләне күтәрдегез. Сүзне башлаганчы мин рәхмәт әйтәсем килә сезгә, сезнең белән бергә эшләгән хәзрәтләргә. Менә шушы җомга көнне көтеп алабыз. Dinni taratу, исламга чакыру, аның өчен минбәр, мәчет кенә кирәкми, кая гына булсаң да шушы Аллаһның сүзен, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләрен, алимнәребезнең әйткән хикмәтле сүзләрен кая гына булса таратсаң да, дингә чакыру, Аллаһ юлында җихад итү була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Хузил хикмәтә ва ла ядуррука мин айи вигайн хараджат." Хузил хикмәтә, хикмәтне алыгыз. Хикмәт сүз мул, гамәл мул, кешеләрдән. Хәтта ниндидер бер явыз кеше, бер начар кеше, динсез кешенең авызыннан чыкса да бер хикмәтле сүз. Шушы сүзләрне дә үзегезгә алыгыз. Вала ядуррука, бер кашан да зарар итмәс бу хикмәтле сүзләр. Мин айи вигайн хараджат, мин айи вигайн хараджат дигән сүз нинди генә савыттан чыкса да. Ул вакытны радиолар булмаган, ул вакытны телевизорлар булмаган, нинди генә савыттан чыкса да хикмәтне алыгыз. Бүген менә шушы савыт ул безнең машинадагы радиобыз булсын, идәге телевизор булсын, ләкин кызганычка каршы кайбер вакытны кешеләр дистәләгән сәгатьләрен телевизор каршында үткәреп, хикмәтле сүз таба алмыйлар. Кирәкмәгән сериаллар булсын, вакытларын уздыралар да, соңыннан башыбыз авырта, җыкыбыз булмады, әмма ләкин хикмәтле сүзне аны зак тыңламыйлар, аны кыска гына арада кешенең авызыннан чыкса, шуны үзебезгә хәтта кайбер вакытны язып куярга кирәк. Qayyidul ilma bil kitabati дигән сүз бар. Гыйлемне язу белән ныгытып куйгыз диде Пәйгамбәрбез. Бер хикмәтле сүз ишеттең икән, туктале каралы, сүзгә сүз туры килмәсә дә шуның асыл мәгънәсен язып куйма әле дип язып куйсаң, беренчедән кулың эшли, күзең күрә, һәм башкаларга иртәгә берсекөнгә сөйләсәң дә, ул синең китапта язылган. Башыңны эшләтә. Мәңге сөнмәс нур. Инде тәвәккәллеккә килгән вакытта бу темага бик зак сәләп була. Уянып, бисмиллаһи тәвәккәлту аллаллаһи ла хаула ва ла куввата илля биллаһи дип, бәндә уянып эшкә китәме, каядыр үзенең ялына китәме, нинди генә булса да бер сәфәргә чыгамы, менә шушы бисмиллаһи иң беренче Аллаһның исеме белән башлыйм. Шушы эшемне, шушы сүземне, шушы гамәлемне моның соңында башлагана түгел икән, тәвәккәлту аллаллаһи, Аллаһка тапшырырга. Нинди генә булса да эш, мин
аны 1000% булдыра алам дип әйтсәң дә, әмма ләкин ахырын Аллаһка тапшырырга кирәк. Аввалул илми магрифатуллаһи. Иң беренче зур гыйлем, гыйлемнең башы нәрсәдән? Гыйлемнең баше Аллаһны тану. Нинди генә булса профессорлар, академиклар, философлар булып та ахырдан алар мин ышанмыйм, Алла юк дип алгаязу биллаһ әйтсәләр, аларның сөйләгән сүзләренең әһәмияте бетә. Иң беренче зур гыйлем бу Аллаһны тану. Магрифатуллаһи, Аллаһны тану. Ва ахирул илм. Гыйлемнең башы Аллаһны тану, гыйлемнең ахыры нәрсә? Гыйлемнең ахыры эшләгәннән соң, нинди генә бер ачылыш уйлап чыгарганнан соң Аллаһка шушы эшне тапшыру. Тафвидул амри илейхи. Нинди генә эш эшләдең, йорт салдың, нинди генә бер китап яздың, ахырдан и Раббым, син биргән гыйлем белән эшләдең бу эшемне, инде Аллаһка тапшырам. Менә шушы китапның файдасы булса иде. Аллаһка тәвәккәл кылып тапшыру. Һәрбер эштә тәвәккәллек кирәк. Тәвәккәллек Аллаһка тапшыру. Кемдер укыган, академик булган, профессор булган, зур бер галим булган, мин булдырам, мин үзем эшләдем дип әйтсә, ул тәкәббер була. Аллаһ биргән гыйлем белән укыдым, Аллаһ биргән зиһен белән эшләдем, Аллаһ биргән шушы куәт белән булдыра алдым, инде и Раббым сиңа тапшырам калганын дип, һәрбер эшендә тәвәккәл итеп Аллаһка тапшырса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман таваккала лиллаһи хакка таваккулиһи ла разaqahu кама юрзиқут тайр." Кимдә ким үзенең эшләрен Аллаһка тапшырып эшләсә, Пәйгамбәрбез дәвамында әйтә: "Ул бәндәне мин ризыкландырырмын." Ничек итеп? Кышлар иртә белән каты исседәме, 30 градус исседәме, 40 градус салкындамы, иртә белән үзенең яларыннан буш кырсак чыгып китәләр һәм кич белән тулы кырсак белән илем кайталар. Кышлар, аларның акыллары югыйса, ләкин аларның инстинктлары бар. Ул инстинкт каян килгән? Аллаһдан килгән. Аларга каядыр, таулардамы, урманнардамы, даладамы, анда Аллаһ Тәала ризыгын хәзерләп куйган. Үләнме ул, пишәнме ул, хайванмы ул, кышмы ул? Аллаһ Тәала әйтә, әгәр дә бәндә һәрбер эшендә Аллаһка эшен тәвәккәлләсә, мин аларны ризыкландырырмын, авыр хәлдән җиңеллеккә чыгарырмын. Шуның өчен һәрбер эштә дә тәвәккәллек кирәк. Тәвәккәллек ул иманның сыйфатына килә. Әгәр дә Аллаһка ышануыбыз нык булса, һәм Аллаһ дип кенә җире түгел. Аллаһ Тәаланың 99 сыйфаты бар. Ул Ар-Рахман, ул Ар-Рахим, ул Ас-Самад, ул Ал-Кайюм. Менә шушы Аллаһның бөтен сыйфатларына инанып, ышанып, күңелдән үткәреп, Аллаһ Тәаланың шушы исемнәр белән сорап тәвәккәлләсәк, тагы да Аллаһ Тәала эшләребезне уңышлы кыла. Шуның өчен тәвәккәллек мәсьәләсен күп генә сөйләсәң дә аңар сөйләп бетереп булмый. Кыска гына әйтәсем килә, Аллаһка тапшырдык дигән сүз тәвәккәллек дигән сүз. Үзем булдырам димә. Аллаһ Тәала Каһф сурәсендә әйтә: "Ва ла тaqуlanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah." Аллаһ Тәала әйтә: "Иртәгә шуны эшләрмен, берсекөнгә шуны эшләрмен, бер елдан соң шуны баҗарырмын, эшләрмен" дип әйтмә. Әйттең исә, иншааллаһ дип әйт. Аллаһ кушса дип әйт. Бәлки шул вакытны Аллаһ Тәала инде эшеңә уңышлык бирер. Тагын нинди матур сүзләр бар кешеләр күңелләренә салып куйсыннар өчен. Сез әйттегез бит, гыйлем алдыңмы, әзгенә яңа мәгълүмат кирдеме, аны бәлки алар язып куйырлар сез әйткәнчә. Актык елларда бик күп иштәбез мусламаннардан, бигрәк тә яшьләрдән иншааллаһ дигән сүзне. Кайбер кеше әйтә: "Син нәрсән дә гарәпчә генә сөйләшәсең, нигә татарча әйтмисең?" Әйе, Аллаһ теләсә, мәсәлән, Пензадагы мишәрләр бер төркем әйтеп әйтәләр. Аршадагы татарлар анда Аллаһ куша, Алла бирса дип әйтәләр. Гаҗәп түгел, нәрсә генә булса да, иң беренче Аллаһ Тәаланы әйтергә кирәк һәм Аллаһ теләсә. Иншааллаһ дип әйтсәң, иншааллаһ дип әйткән саен Аллаһның исеме чыга. Димәк, син мин генә кадир түгел бу эшкә, Аллаһ кушса гына эшли алам буны дип иншааллаһны жәлләмәскә кирәк. Әмма ләкин кайбер кеше аны еш куллана да, бигрәк тә балаларына: "Әти менә миңа шуны алып бир әле" дип әйтсә, иншааллаһ ди. Теге баласы әйтә инде, аптырагач кичкенә баласы уларны рәтләп белми, ул иншааллаһ. "Юк, миңа әти иншааллаһ кирәкми, миңа иртәгә кирәк" дип әйтә, "Миңа бүген кирәк" дип әйтә. Әйе, иншааллаһ дип әйттең икән, балаңа, достыңа, җәмәгатеңә син вакытын билгеләп куй. 3 көннән соң, анда 1 атнадан соң, 1 елдан соң, ярты елдан соң әйттең икән, шуны үтәргә кирәк. Әгәр дә инде үти алмадың икән, менә Аллаһ кушмады дип кенә, анда алай итеп хәйләне эшләтергә кирәкми? Аллаһ белән ант итүләрне, иншааллаһ дип бик күп әйтеп шуны үтәмәүләрне кеше гадәткә кертсә, иманына зәгыйфлек килә башлый. Һәм бүгенге сөйләшү безнең турыдан-туры шушы мәсьәлә белән бәйле дә бит. Мин юкка гына әйтмәдем, төп теманы үзегез тәкъдим итерсез дип. Тәртиптә мәңге сөннәс нур. Нәрсә генә сөйләсәк тә, халык, әлхәмдүлиллаһ, яратып тыңлый. Бүгенге көндә бәндәләргә хикмәт
тәмле сүз, дөрес сүз, Коръән сүзе җитми дип әйтмим, кирәк яңартып торырга. Кайбер кеше әйтүе мөмкин, мин бит аны ишеткәнем бар инде. Бик күп ишеттем кичкенәдән, әбиләр дә сөйлиләр иде. Аллаһ субхана ва тааля әйтә, искә төшерегез бәндәләргә. Чөнки шушы искә төшерүдә файда бар. Үзебез дә бит инде бер ашадык та башка ашамыйбыз дип әйтмибез. Бер җыкладык та туйганча иртәгә җыкламыйм дип әйтмибез. Менә нәкъ шулай ашауны яңарткан шикелле, көн сайын йыклаган шикелле, ял иткән шикелле күңелгә ризык кирәк. Күңел ризыгы, җан ризыгы ул да булса Аллаһ Тәаләнең сүзләре. Аллаһ Тәалә Али Гимран сурасында 133 аятында безгә әйтә: "Васаригу иля магфирати мин раббикум ва джаннатин гардуха ас-самавати вал ард уиддат лил муттaqin." Хана ва Тәалә аятны башлый: "Васаригу", ашыгыз, ашыгыз. Ашыкмасаң үтә дә китә. Һәрбер кеше бер әйберне, бер вакыйганы искә төшерсә, хәтта үзеңнең җәмәгатең белән, дусларың белән утырган вакытта әйтәсең, менә былтыр шушы вакыйга булган иде. Син әйтәләр, юк, хәзрәт, былтыр түгел, моңар инде 3 ел үтте диләр. Шаккатып карыйсың календарыңа, карыйсың телефонына, кайчан булган икән? Әйе, 3 ел элек булган икән бу. Үткән дә киткән, сизми калдык. Яшь вакытта, кичкенә вакытта вакыт заграк үткән шикелле иде. Ләкин менә шушы картайган саен тизлеге тагы да арта. Менә мин аптырыйм, бик күп яшьләр, акыллы яшьләр әйтәләр, вакыт шундый тиз үтә, бер нәрсәгә өлгерми калабыз диләр. Бу ахыр заманның билгесе. Гарәпнең бер сүзе бар: "Куллу атин кариб ва куллу мадин баид." Һәрбер киләчәк нәрсә якын, ләкин һәрбер үткән нәрсә җирак. Шуның өчен вакыттан да кадерлерәк нәрсә юк. Вакыт ул кылыч шикелле кисә дә куя. Мәрхүмә Рәшидә әнинең бер сүзе бар иде: "Улым бездән үтте, сезгә калды" дип әйтә иде. Бездән дә үтеп бара. Балаларга калды. Хәзер шушы балаларыбызның балалары бар. Шуның өчен үткән гомергә уфтанырга түгел. Әлхәмдүлиллаһ, бушка үтмәде. Гамәлдә, гыйбадәттә үтте гомерләребез дип сөенеп торырга тиешбез. Инде кемдә кем дингә, намазга соңрак баскан икән, белегез, менә шушы 40 яшьтәме, 50 яшьтәме, 60 яшьтәме бәндә намазга басты икән, аның хакыйкый туган көне менә шушында. Без туган көн дип бәйрәм итәбез, юбилейлар үткәрәбез. Гомеребез намазсыз, динсез, Аллаһыга шөкранасыз, гыйбадәтсез үтә торган булса, ул буш үткән гомерләр була. Менә кайчан син намазга басып, сәҗдә кылып, Аллаһ Тәаләгә ялварып, җылы-җылы Аллаһ Тәалә белән сөйләшә башладың икән, бел, менә синең туган көнең шул, менә шуннан Аллаһ Тәалә изгелекләребезне яза торган була. Чын тормыш шуннан башлана дип әйтик инде. Әйе, чын тормыш шуннан башлана. Аллаһ Тәалә шушы аятта әйтә: "Васаригу иля магфирати мин раббикум." Ашыгыз иля магфирати мин раббикум. Сезнең Раббыгыз Аллаһның гафу итүенә ашыгыз. Карагыз, гафу итүдән башлады Аллаһ Тәалә. Чөнки безнең белгән гөнаһларыбыз бик күп. Кичкенә вакытта безгә әбиләребез иман шартын өйрәтәләр иде. Астагфируллаһ тәала мин кулли зәмбин азнабтуху гамдан ау хатаан, сирран ау аланиятан, ва атубу илейхи мин az-замби аллази а'ламу ва мин az-замби аллази ла а'ламу, иннака анта алламул гуюб. Менә шушы калиматын таййибатынны өйрәткәндә менә шушы истигъфар дуалары бар. Нәрсә дигән сүз? Астагфируллаһ. Намазны укыдык та, сәлам бирдек та, нәрсә дип әйтәбез? Астагфируллаһ дип иштеп кырайтабыз. Аллаһ Тәалә әйтә: "Ашыгыз, Раббыгызның гафу итүенә ашыгыз." Барбыз да гынаһлы. Бер кеше миндә бер нинди гынаһ юк дип әйтте икән, белегез, ул гынаһлы кеше. Мин бер кешегә бер нинди начарлык эшләгәнем юк дип әйтте икән, белегез, ул кеше тәкәббер кеше. Теләсәк, теләмәсәк начарлыклар эшлибез. Начар фикер килүе мөмкин. Кешене сүз белән, тел белән рәнҗитүебез мөмкин. Кешене белмичә, менә минә замби аллази а'ламу. Белгән гынаһларыбыз бар, белмәгән гынаһларыбыз бар. Яшерен эшләгән гынаһларыбыз бар, алар бик күп. Ашкара кешегә күрсәтеп эшләгән гынаһларыбыз бар. Иннака анта алламул гуюб. И Раббым, син генә белүче бөтен безнең хәлебезне. Аллаһдан башка бер кем дә безнең хәлебезне белми. Аллаһ хәтта бездән караганда да яхшырак белә безнең хәлебезне. Яхшылыгыбызны, бузыклыгыбызны, шул вакытны иннака анта алламул гуюб. И Раббым, бөтен гаибләрне, бөтен кимчелекләрне белүче син. И Раббым, гафу ит минем гөнаһларымны дип Аллаһ Тәаләдән сорарга тиешбез. Шуның өчен Аллаһ Тәалә әйтә: "Васаригу иля магфирати мин раббикум." Ашыгыз Аллаһ Тәаләнең гафу итүенә һәм Аллаһның җәннәтенә ашыгыз. Менә шушы дөнья үтә дә китә. 90 яшьлек кешедән сорасаң да ничек итеп яшәдең, бер ишектән кирип икенченнән чыккан шикелле генә дип әйтә. Үтә дә китә, ләкин мәңгелек бар алдыбызда. Менә шушы мәңгелеккә барырга кирәк. Бөтен гөнаһларыбыздан арынып, пакланып, Аллаһ Тәаләнең гафу итүен сорарга кирәк. Ул җәннәт кемгә хәзерләнгән? Уиддат лил муттaqin. Тақва бәндәләргә хәзерләнгән җәннәткә ашыгыз.
Mümin kul gafil bulma, farz sünnet gamını koyma. İki kaş arası tikkur, Ölemene hiç anlatma. Qarab yerim qara jirge, Kerermen dip yalğız gürge. Salih qıllar arasından Urun bir Xudayım bizge. Мәңгі сүннәс нур. Taqwa deymiz, Allah'dan korku deymiz. Allah'dan korku нәрсәдән килә икән? Allah'dan korku менә төрле гамәлләребезне үтәү һәм шәхсән үзебездә төрле хисләтләр, халкыбызны күркәм итү һәм дә шушы күркәм халкыбызны бәндәләр белән гамәлгә аштыру. Менә карагыз, шушы муттакиннар турында Аллаһ Тәала бәйнә әйтә, кемнәр алар? Аллазина, те которые, шундый бәндәләр ул муттакиннар, юнфикуна фис-сарраи вад-дарраи, авырлыкта һәм шатлыкта, байлыкта һәм фақирлектә, нинди генә хәлдә булса да, алар үзләренең малларыннан бәндәләргә инфак итәләр, ягъни бирәләр. Илеш чыгаралар, кемдә кем акчасы бик күп икән, ул закат бирә. Үлчи менә елына фәлән хәтлек кирде, фәлән хәтлек анда тотылмады, шушы кергән һәм тотылмаган хактан нисабы бар, аның закаты менә шуннан 2,5%-ны бирә кемнәргә? Мусламаннарга, фақирләргә, ятимнәргә, загыйфләргә, мәчетләргә, мәдрәсәләргә. Кемнең закат бирерлек акчасы юк икән, ул вакытны ул бирмәскә тиешме? Юк, ул вакытны бирергә тиеш. Ул вакытны закат түгел, ул вакытны садака, ул вакытны нафака. Аз гына булсаң да 15-20 мең пенсияң булса да, менә шушы 15-20 мең пенсияңдан 500 булса да, 1 мең булса да, синең күршеләрең бар, мөхтаҗлар бар, анда загыйфлар бар, килеп сораучылар бар, күрше янган, Алла сакласын, кайдыр су баскан. Үзеңчә уйлыйсың, минем 500 нинди ярдәм итә инде? Минем 1 мең сумым аларга нинди файда китерә инде дип уйлама. Синең шикелле кешеләр күп. Менә һәрберсе 500 бирсә, 1 мең бирсә, анда 100 кеше бирсә, ул бит 100 мең була. Менә шул вакытны мусламанчылыкны Аллаһ Тәала тикшерә торган була. Син рәхәттә яшисең. Фис-сарраи вад-дарраи. Яхшы вакытыңда да, бай вакытыңда да, кичле вакытыңда да. Һәм Алла сакласын, кемдер бай иде, Алла сакласын, ярлы булды. Кемнеңдер менә дигән йортлары бар иде, янды. Кемнеңдер әллә нинди акциялары бар иде, алар янды. Шул вакытны нишләргә? Шул вакытны да бирергә. Кайбер вакытны сырыйлар. Менә мин гомер буе инде закат та бирмәдем, атмады инде, байый алмадым инде диючеләр дә бар. Алар күп. Нигә байымыйлар? Чөнки алар үзләре сарам булдылар. Әгәр дә шушы артыр өчен, байыр өчен сынап карарга кирәк. Тукталы, үзендә дә әллә ни күп түгел бит. Тукталы биреп карыйм әле дисәң, Аллаһ Тәала уйламаган җирдән әйләндерә дә кайтара да бирә. Чөнки пәйгамбәрбез әйтте: "Иттақиллаһа валау би шакки тамаратин, фа ин лам таҗиду фа би калиматин таyyибатин." Аллаһдан куркыгыз. Аллаһ Тәаланың дәхшәтеннән кытылыгыз нәрсә белән? Бер генә хөрмә белән булса да. Менә шуның яртысын гына булса да бир мохтаҗга. Һәм күрерсең аның нәтиҗәсен. Ла янқусу малу мин садака. Бер кашанда бирү белән Аллаһ Тәала малыңны киметми, бәлки киресенчә кайтара торган була. Закатны тулырак аңлатсагыз, әле без төп темага һаман кирип китә алмыйбыз. Бер генә сүз белән аңлатырга кирәк. Ни өчен? Менә сез әйттегез, әйме закат 2,5%-ны бирергә тиеш. Һәм моның белән син тынычланып кала алмыйсың. Закат ул тапканың шушы өлеш ул синеке түгел. Менә ансын да аңлатырга кирәк. Закат дигән сүз ул паклау дигән сүз. Һәр бер нәрсәнең үзенең бер пишрагы бар. Кимчелекләре бар диде. Менә шушы тапкан малыбыз нинди генә хәләл булса да, шушы тапкан малыбызның 2% ярым. Ул бит хикмәт яки башкалар алган шикелле 13%-нан да 30% түгел. Күтәрерлек дәрәҗәдәге булган сан. 100 сумнан бу 2 сум ярым. Менә шушы закат дигән сүз паклый, чистарта. Һәр бер нәрсәнең үзенең пишрагы булган шикелле, тапкан хәләл малның да менә бу өлеше безнеке түгел. Менә бу өлеше Аллаһ сиңа гакыл бирде, көч бирде, сәламәтлек бирде, яхшы машина бирде, зиһен бирде, юлларын ачты. Эй Раббым, менә шушы нәрсә дип чистартасың. Ул ятимнәргә, мискиннәргә, загыйфләргә
шулай итеп әгәр дәвам итсә, һәрбер байлар закатларын бирсәләр, ул вакытны бәлки безнең илебездә мохтаҗлар да булмас иде. Карагыз, күпме кешеләрне тоталар, карагыз, күпме кешеләрне төрмәгә утырталар, следствие астына алалар, аларның акчалары үлмәләренә сыймый. Урлаган акчалары нәрсәгә? Менә шушы закат бирелмәгәнгә, кеше хакына кергәнгә, кешене алданганга, хөкүмәтне алдаганга, алар менә шушындый хәлгә киләләр дә төшәләр. Аллаһ Тәала шушындый юл белән аларны ала. Төрмәгә аларның апкырган вакытта кирәкми иде, берсе дә кирәкмәс иде. Бүген исән генә калдырсалар иде, мине төрмәгә утыртмасалар иде дип, иреккә генә чыгарсалар иде дип, әллә ни кадәр бирерләр иде. Шушы Аллаһ Тәаланың хөкмен үтәмәгән өчен, мискиннәргә, ятимнәргә, мохтаҗларга хакын чыгармаган өчен Аллаһ Тәала менә шушындый юл белән чыгара. Җәзасын бирә. Каядыр 4-5 йорт янган, ашының уртасында бер йорт янмаган. Шаккаталар, ничек бу йорт янмаган инде? Йортның хуҗасы белә, аның закаты бирелгән. Анда кеше хакы кирмәгән. Йортны салган вакытта эшчеләрне алдамадым. Шуның өчен Аллаһ Тәала саклыйм дип вәгъдә иткән иде, һәм саклады. Булды вакыйгалар тормышта, андый вакыйгалар бар. Менә шушы зур байлар үзләренең малларын җибәргән вакытта хәбәр килә икән, менә фәлән карапта, фәлән анда поездамы, анда составтамы авария булган, янган, баткан. Тегесе әйтә, юк, мин борчылмыйм, аның закаты бирелгән ди. Менә шушы дулкыннар белән шушы үзләренең булган маллар кире кайта торган була. Монда тәвәккәллек тә кирәк, һәм дә Аллаһ Тәаланың хөкемнәрен үтәгәннән соң шикләнәскә. Әгәр дә Аллаһ Тәала дөньяда бирмәй икән, шушы сабыр иткән өчен Аллаһ Тәала ахирәттә бирә торган була. Авырлыкта һәм шатлыкта, байлыкта һәм фәкыйрьлектә дә бәндәләргә тиешле булган хакларыгызны чыгарыгыз ди Аллаһ Тәала әйтә. Булган ачуыгызны җитыгыз. Карагыз сез аны. Һәрберебезгә дә бу, муллаларга да, укытучыларга да, әтиәниләргә дә, кемгә дә төрле хәлләр була, авыр вакытлар була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер сахаба килеп, я Расулуллаһ, мин нишләргә тиеш, гамәлләрнең дә иң хәерлесе кайсы дигән вакытта, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ачуланма, ачуыңны чыгарма. 3 тапкыр бер сүзне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кабатлый, чөнки теге 3 тапкыр сораган. Теге 3 тапкыр сорый, Пәйгамбәрбез 3 тапкыр кабатлый. Карагыз, менә шуны уйлап карасаң, кайбер вакытны нигә әйттем икән шушы сүзне, нигә ычкындырдым икән, телдән ычкынды икән шушы сүз. Шушы сүз ычкынмаган булса, хәзер тыныч кына булыр идем, арадагы дошманчылык булмас иде, дусларымны югалттым, күпме мал югалттым, күпме эшләгән эшләремне юкка чыгардым дип, бәндә үкенә торган була. Нигә әйттем дип үкенгәнче, әлхәмдүлиллаһ, әйтмәдем дип сөенергә кирәк. Мәңге сөннәс нур. Менә без инде тапшыруыбызның төп темасына кирип киттек бүген. Ачуны басу турында киң иттереп, матур иттереп, мисаллар белән, Коръән-и Кәримдәге дәлилләр белән, хәдисләрдәге дәлилләр белән аңлатыйк әле шушы мәсьәләне. Чөнки кеше үзенең холкын шушы юнәлештә төзәтә алса, аннан да бәхетле зат булмый. Бу темага бик узак сөйләп була. Ләкин менә мин үземнең шушы аялган Али Гымран сүрәсенең 133-нче, 134-нче аяттагы булган шушыны тәрҗемә итеп, әз генә шуны шархласам, әз генә киңәйтеп әйтә торган булсам, шул да җитә. Чөнки күп сөйләүдә хикмәт юк. Әмма ләкин җәмәгать, мин җомга көнне кайбер хәзрәтләргә дә әйтәм, үзем дә шуны тотырга тырышам, 50 минут сөйлиләр. Кайберләре кайтара шушы бер сүзне, бер җөмләне кайтаралар да, аңладыгызмы дип әле тагы сораган булалар. Мәчкә килеп тыңлаган кешеләр, алар баштан сәгатьләрне карыйлар, аптырагач телефоннары белән уйный башлыйлар. Юк, сөйләгән вакытта сүз кыска булсын, файдалы булсын, һәм кешегә тәэсирле булсын. Нигә мәчеттәге җомга вагазын искә төшердем? Чөнки анда хәзрәтне кнопкага басып туктатып булмый. Амында кемдер минем сүзләремнән туйса, аның вакыты булмаса, радиосын сөндерә дә куя, аннан соң исенә төшереп туктале дип, аны кич белән хәзер нәрсә сөйли икән дип 5 минуттан әле кабызлар. Кич белән тегене тыңламадым, ахырга хәтлек тыңлап алыйм ди. Инде менә бу Казимил Гайза дигән сүз ачуын җиткан. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килгән сахабаларның да менә шушы киңәшләре, ачуланма бер кашында. Ачуың чыккан синең, ачуың чыккан, әмма ләкин шушы ачуыңны син тоясың, җитасың. Яныңдагы булган кешеләр карап торалар. Бу бит хаклы, бу бит 100% хаклы. Бу бит хәзер бу кешегә каршы әйтеп тә, аны кимсетеп тә бетерә ала. Аның хакы бар.
lekin sen indashmay qalding. Sen ashungni jetding, ham shu yanındagi bo'lgan kishilarning senga qarata ehtiromlari da orta. Qarayli, bu kishi oldinda tigi kishining yuzini yirtmadi, tigi kishini kimsitmadi, ani taptamadi, tuzib qoldi, ham ashun jetdi. Senga ehtirom orta turan bo'la. Alloh saqlasin. Qo'y bir vaqtni kishi bilan silashgan vaqtda, hatto sen haqsiz bo'lsang da, o'zingni tigi kishining o'rnina qo'yga kerak. Men agarda shunday holda qolsam, men nishlar edim, meni nishlatirlar ekan degan so'rovlar berdi. Shu vaqtni indashmishi qoluving xayrliroq. Bunda Alloh subhanahu va taolo ayta: "Val kazimin al-g'ayza." Nahaqqa seni ranjitsa, kishi oldinda sening yuzingni yirta turgan bo'lsa, seni tubanchilikka qoldiram deb senga turli buzuq so'zlar aytadigan bo'lsa, qo'y bir vaqtni indashmishi turuving xayrliroq. Chunki sen indashmishi tursang, sening yoniga farishta keladi, ayta: "Seniki diris, aniqi diris tugul. Sabr et, seniki diris, aniqi diris tugul" deb farishta qabatlab aytadigan bo'lar. Biz uni ko'rmaymizgina. Endi sen tuza olmishi, o'z-o'zingni yoqlab, senga haqing bo'lsa da o'z-o'zingni yoqlab, angar qarshi so'z aytadigan bo'lsang, tegi kishi kitibgina tura shu so'zni aytganni. U kitibgina tura tag'ida qishqirishlarni ham shu vaqtni sen o'z-o'zingni yoqlay boshlasang, tenga qarshi indasha boshlasang, farishta keta, ani o'rniga shayton keladi. Shayton keldi ekan, u vaqtni janjal chiqa, so'g'ish chiqa, tovush chiqa, chetdagi kishilar siyinib qarab turalar. Qarali bu qishqirsha boshladilar bular. Bir yoqdan qaraganda tigi chetdagi kishilar burshilgan shekilli, lekin burshilmay ular sening so'g'ishqaniga. Shariatimizda jahlingni chiqarib, ashungni chiqarib kishiga indashmau, u bir qati uli darajadagi bo'lgan o'rinda o'g'ina tugulali Alloh subhanahu va taolo ayta: "Val kaziminal g'ayza val ghafina anin nas." Mana shu jumladan so'ng, ashuni yutu degan so'zdan so'ng Alloh taolo ayta: "Val ghafina anin nas." Alloh taolo shu bandani g'afu etsin. U seni ranjitdi. Sen haqli, u haqsiz. U senga nindidir nashar so'zlar aytdi, sen sabr etib qolding. Lekin aning bilan to'xtalga tugul, aning ustida g'afu etira kerak. Allah Teala g'afu etuvchi zot. Ramazon oyining vaqti 10 kunida Allohumma innaka g'afurun deb Alloh Tealani so'raymiz. Ey Robbim, sen g'afu etuvchi zot, sen g'afu etuvni yaratasan. Ey Robbim, mening gunohlarimni g'afu et. Endi Alloh g'afu etadigan zot bo'lsa, nega biz g'afu etmaymiz bir-birimizni? Er bilan xotin, atiyani bilan bola orasi, bola bilan atiyani orasi, qaynota bilan qaynona oralari, kelin bilan mana shu kuyov oralari, shularni butunsinda agarda ular ne için qishqirishdilar, ne için ayrılışdilar, ne için ular mal bo'lisha olmaylar deb so'rab bersang, butinsida shu sabrsizlikdan hamda indashmishi qolmadilar. Ular qishqirishdilar, talashdilar, u teranroq kirib ketdi da, boshqa kishilar shu ishga qatnasha boshladilar da, sudyani chaqirtib ular shu zagsda o'zlarining bo'lgan nikohlarini buzdilar da, bolalar yetim qoldi, tug'anlari, xudo-xudogilar o'z ara dushman bo'ldilar. Narsadan jutmagan için ham bir-biriga bizni g'afu eta bilmagan için. Tartibda mangu sunmas nur. Ham oyatning davomida Alloh subhanahu va taolo ayta: "Vallohu yuhibbul muhsinin." Qarag'iz, eng birinchi kimlar ular mu'minlar? Kimlar ular taqvo bandalar? Alloh taolo ayta: "Avurliqda da, shodliqda da, boyliqda da, faqirlikda da bo'lgan mollaridan zakat chiqaruvchi, sadaqa beruvchi bandalar, ashularini yutgan bandalar, bir-birini g'afu etgan bandalar, onun bilan da to'xtamay Alloh taolo. Qarali, vallohu yuhibbul muhsinin. Endi g'afu etgandan so'ng tag'idagi kishiga yaxshilik qilishlar. Senga tosh bilan atsalar da osh bilan at degan so'zning ma'nosi shu. Kim uni bildira Allah? Alloh taolo ikkinchi bir oyatda aytadi: "Va ma yulaqqaha illa allazina sabaru va ma yulaqqaha illa zu hazin azim." Allohning so'zlari bilan hukm etsang, sabr etsang, kishiga izgilik ishlasang, g'afu eta bilsang, ashug'ini jutsang, Alloh taolo aytadi: "Illa nindi dushmanlar da senga do'st bo'lib avrulari mumkin." Shu vaqtni ular aytadilar: "Qarali, men uni ranjitdim, men uni haqini oldim, men undan urladim, men haqli tugul edim, u menga indashmadi, meni g'afu etdi, u g'ina tugul, ali menga izgilik da ishladi" degan deylarda, narsa deylar, to'xtala, bu bit islomda bo'lgan kishi, bu bit namoz o'qiy. Demak, uning dini diris, demak, uning namozi diris. Men de uning dinini yarata boshladim, men de dinga kirdim, men de namoz o'qiy boshladim deb, hatto islomga fikrlarini o'zgartiruvchi bandalar shu. Men qo'y bir vaqtni qorim masjidlar Qozonimizda, ya'ni Qozonimizdagi masjidlarni aytam. Qo'y bir masjidlarga kirib bo'lmay, anda 3 metrli qiymalar qopqaga kelib, shaqib, anda kirishga kerak. Anda kirgandan so'ng da ali qo'y bir anda ma'nasiz qarovchi nega kirding?
Nega bunda kirding? Tahareting barmı? Tezrek bana sadakаны koy da Buna şunday tupas, kupal bendeler de var. Kay bir kişi bir kirgenden sonra ikinci ul meşke kirmey. Kay bir meşitler var, anda bir nindi kıyması da yok. Tilegen kişi kira ala, orası da Tatarı da, Müslümanı da, Müslüman bulmağını da kira ala. Olğuna tuğul, anda şişme var. Şişmege kelip suun ala, aleyler var, orundıklar koyulgan. Anda her bir kişi balalar oynay, her bir kişi kelip otura ala. Min şu meşitler yanında oturup gittiğim vakitte karıyım. Bunda yağlıksız kızlar da otura, bunda konup tura bir marja abiler de jiri. Azan etkeş, kaybirleri şunda toktap turalar da hareketlenmiler. Hatta sileşmiler, azanını tınlaylar. Azan işitkenden sonra amellerin, hareketlerin başlayırlar. Devam ederler. Buna min aytasım ki İslam'a kişini şakru işin anar elinse gerek mi? En birinci özümüz şahsi örnek bulurga teyiş. Aşunu jitirar gerek. Gafu itirak gerek, hem izgilikni işlerge gerek. Ol benim kurşum, ol marja ateisi Urus Musa Yahud deme. Beyramlarda kirt alarga rizikni, tebrikle alarını. Buna bizning bayram edi, mana şunda qirman çaldık deb. Mana men shaharga chiqaydim, boraydim. Sizga ki bittan narsa usida olib qaytasi yo'qmi? Nindi xizmatingiz bor deb indarsang, ol senga xizmatda qo'shmay, ammo lekin senga rahmat aytib qola. Onlarning bayramlari bilan da qutlov xayrliydi ol. Agar ularning bayramlari bor ekan. Allah subhanahu wa ta'ala ta'ala Kur'an Kerim'inde aşucu tuturunda izgelik onunda bir küpsili lakin silah bilen tugul anı amelge de aşıra gerek. Ta'da Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip anar ireteydi dinne. Cebrail gelip mal ihsanu, mal imanu, mal islamu, İslam nerse, iman nerse, izgelik nerse deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelip türlü kıyafette, türlü revişte sırıydı. Peygamberimiz tanıdı Cebrail'ne aleyhisselam'ne. Sahabe anlamışı şakkatı buturalar idi. Qarali bu kişi o'zi sıradı da o'zi ders ettin deb ders alıp butura. Şul vaqtni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytaydi. Evye bu Cebrail bizga dinni öğretirge keldi. İman Allah'a aşanu, peygamberlerge aşanu, takdirge aşanu. Mana şunun şey ayberler. Hatta taharet alu ravuşlarında, hatta anda başka türlü amellerini de Cebrail aleyhisselam kelip öğreteydi. Hamnamında bir hadisini aytasım ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta Ca'ani Cebrail aleyhisselam ve qala. Peygamberimiz ayta Cebrail aleyhisselam benim yanıma keldi de aytdı, öğretti. Narsa dedi? Qısqa cümleler. Ayette tugul bu. Peygamberimizin hadisi de tugul. Lakin Cebrail aleyhisselam aytgan sözünü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizga ayta. Narsa di? Ya Muhammed. Ey Muhammed di. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed degan sözünü işitgenden so'ng hukm Peygamberimiz turunda bor ekan, o vaqtni biz eshitgan kishilar sallallahu aleyhi ve sellem deb Alloh taologa rahmatlarimizni bildirib, salovatlarimizni aytirga tegishmiz. Ay kurshi Muhammed turunda so'z bor ekan, anga kerakmi salovat aytirga? Ammo lekin bizning Peygamberimiz turunda bunda Cebrail aleyhisselam salavat aytmishigina ya Muhammed ish ma shita fa innaka mayyitun. Tilagancha yasha. Bunga kunda Alloh taolo bizga ixtiyor bergan. Bunda nishik tilaysang shulay yasha deb de onun ayrim bir hadisi var. Onda kelir biz. Lekin bu qisqagina ish ma shita. Tilagancha yasha fa innaka mayyitun. Bar bu o'lasin. Nishik yaşasan da ölesin. Allah'ın indi boy, 5 vaqt namazlarını o'qib, buna degan qasrlarda, shunday zo'r saraylarda yaşagan kishi de baribir o'la. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir vaqtni sahobalar bilan o'tirgan vaqtda va'zinde sili, buna 100 yıldan so'ng mana bunda birigizda qolmaydi. Biz de jumg'ada chiqib minbardan jamoatga 100 yıldan so'ng birigizda qolmaydi deb aytsak, bu 100% durust bo'lar. O'tada keta vaqt. Peygamberimiz de ayta: "Ishma shita fa innaka mayyitun." Tilagancha. Nishik yashaysan kelsa shulay yasha. Wahbi man shi'ta. Tilagan kishini yarat. Fa innaka mufariquhu. Baribir sen ondan ayrılasın. Bu kishiga da buni aytsang yari, ma'lumga da aytsang yari, kimdir bir qatı mashinasini yarata, kimdir atlarini yarata, kimdir bir qatı balalarini yarata, kimdir xotinlar yarata, kimdir onda boshqa turli aybirlarni yarata. Baribir mana shu yaratgan aybirlaridan sen qachon bo'lsa da ayrılırsan. Mangu sunnas nur. Wa'mal ma shi'ta fa innaka maj'un bihi. Tilaganingni ishla. Mana bunda tegishli tilak yasha, bunda ishla. Tilaganingni ishla, amallar turunda bor. Wa'mal ma shi'ta. Tilaganingni ishla fa innaka maj'un bihi. Shu ishlagan ishlaringdan javob bersin. Qarasin. Ya Allah Teala Kur'an Kerim'inde ve men ya'mal mithqala zarratin hayrayra ve men ya'mal mithqala zarratin sharrayra. Mithqal degan so'z ezgina garchitsa irlig'i qadargina. Ezgina mana shu eng kichkina bir nindi bir tik bor. Mana shuni qadargina izgilik ishlasang-da, qiyomat kunda u ko'rinir.
Аллаһ Тәала күрсәтә аны. Дәвамында Аллаһ Тәала әйтә, шуның кадәр син начарлык эшләсәң, ул да күренер. Шунысы бар, мөхтәрәм җәмәгать. Менә моны игътибарга алыйк та, онытмыйк бер кашан да. Бер кеше бер изгелек эшләде икән, Аллаһ ризалыгы өчен. Шушы изгелекне Аллаһ Тәала 10 һәм аннан да артыграк итеп арттырып яздыратына була кыямәт көнендә. Әҗр савап. Ман җаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Бер кеше бер изгелекне эшләде икән, Аллаһ Тәала 10 тапкыр арттырып яза. Ва ман җаа бил хасанати фала юҗза илля мислаха. Бер кеше бер бузыклык эшләсә, Аллаһ Тәала бергә бер яза, ләкин аны да Аллаһ Тәала гафу итүе мөмкин, әгәр дә банда тәүбә кылса. Харас нинди монда Аллаһ Тәаланың мәрхәмәте, рәхимлеге, гаделлеге генә түгел, мәрхәмәте. Гаделлек кайчан ул тигезгә бергә бер булса гаделлек була. Кайчан сиңа бергә 10-ны бирсә, бу гаделлек кенә түгел әле, бу Аллаһның мәрхәмәте. Кайбер вакытны дивидендлар дибез, процентлар дибез, дисконт дибез, тигесе дибез, монсы дибез. Анда акчабыз ничек үсә икән, ничек күпме бирерләр икән бер ел үткәч дип, бәндә уйлый. Монда Аллаһ Тәала ачыктан ачык әйтә. Минимум 10 тапкыр арттыра, максимум анда 700-гә кадәр арттыра. Бигрәк тә Рамазан айларында, Кадир кичәләрендә, шушы изгелек эшли торган вакытларда. Монда инде кризис дигән әйбер бөтенләй юк, әйме? Монда кризис дигән әйбер бөтенләй юк, монда рибх дигән әйбер бар, монда ату дигән бар. Монда бик күп дивидендлар, әгәр дә син монда куйдың икән 10 сум, үзенең хәлал булган бер эшкә, Аллаһның рәхмәте белән теге завод, теге предприятие бик яхшы эшләп китеп, шушы 10 сумың синең 100 сум булды икән, ул әле бу процент түгел, ә монда бит Аллаһ Тәаләнеке. Аннарсын шушы әйберне бәндә кайбер вакытны, я Рабби, мин бит ул хәтлек дөньяда ул хәтлек эшләмәгән идем. Мин инде бергә бер бирсәләр дә миңа җитә иде. Мин ул хәтлек күп эшләмәгән идем дип әйтер икән. Ләкин Аллаһ Тәала әйтер, менә минем мәрхәмәтем, минем фазилатым белән менә шулай арттырылды. Син белмәгән эшләр бар иде. Кешеләрдән җитмәдең, ашуыңны җиттең, сабыр иттең, изгелек эшләдең, син аны оныттың, ләкин мин аны онытмадым дип Аллаһ Тәала безгә кайтара торган була. Вa'mal ma shi'ta fa innaka majzun bihi. Кинче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу хадисне мин бик яратам һәм күп аны вагызларда да сөйлим. Пәйгамбәрбез әйтә, al-birru la yubla. Изгелек бер кашан да искермәс. Wa dhanbu la yunsa. Гунах бер кашан да онытылмас. Wa ad-dayyanu la yamut. Менә шушы хаклык белән батылны аеручы Аллаһ Тәала бер кашан да үлмәс. Игъмал ма ши'та. Теләгәнеңне эшлә ди Аллаһ Тәала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Теләгәнеңне эшлә, ләкин онытма, кама тадину тудан. Нәрсә чәчсәң, шуны урырсың. Аллаһ безгә иң зур кыйммәт иман дигән, иман белгән кешеләргә җәннәт дигән, һәм тагында бик зур кыйммәт намаз дигән, намаз белгән кәүсәргә сусамас дигән, Аллаһның барлыгына инан дигән, Аллаһның берлегенә инан дигән, бу дөньяда изге эшләр эшләп калдыр, иманлыга дөнья хират бәхет дигән. Мәңге сүнмәс нур. Бүгенге көндә без балаларыбызга үрнәк булыр өчен менә шушы һәрбер гамәлебездә балаларыбызга сүз белән түгел, гамәл белән күрсәтергә тиеш. Сөйлисең, шушы сөйләгән сүзеңә хилаф итеп эшләп куйсаң, балаң шакката туктау үзе була дип әйткән иде, үзе менә була эшли дип әйтүе мөмкин. Шуның өчен кайбер вакытны сөйләргә дә кирәкми. Балаларыбызга үрнәк булырга менә шушы изгелекләребезне эшләргә һәм дәвам итәргә кирәк. Игъмал ма ши'та кама тадину дудан. Нәрсә чәчсәң, шуны урысың диде. Bu hadisning davomida Jabroil alayhissalom payg'ambarimizga aytadi: "Va'lam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil-layl." Bil, mu'minning sharafi, qadri, onun darajasiga tugul, sharafati, qadri. Mu'minning qadri narsada? Qiyamu bil-layl, tungi namozlarda. Bunda aytmagan 5 vaqt namoz, bunda aytmagan zakat, uroza. Chunki namoz o'qiganni kunduz seni ko'ralar, hajga borganingni ko'ralar, qurbon chalganingni ko'ralar, majlisda itlarin ashiylar. Ammo lekin tinna bilan tin o'rtasida, tingi 3ta, tingi 4ta yoki 2da jey kunlarni turib taharat olib, namoz o'qib, Alloh taolaga yalvarib, jili so'rov, bandaning bu sharofatin, aning darajasin, aning tag'ida darajasini ko'taradi. Mana shu va'izuhu istighanatu anin nas, ham bandalarning darajasi va ham bandaning sifati
Аның тагы да кадеры нәрсәдә? Кешеләрнең кулларына мохтаҗ булмау. Кешеләр кирәк, дуслар кирәк, күрше кирәк, туганнарың кирәк, ләкин син аларга ярдәм итәргә тырыш. Алар качан миңа бирерләр икән, качан миңа ярдәм итерләр икән дип тормы? Менә шулай булсаң, әгәр дә син мохтаҗ булмасаң, бер Аллаһка гына мохтаҗ булсаң, Аллаһ Тәала синең гыйззәтеңне, дәрәҗәңне, шарафыңны күтәрә торган була. Һичюгы аларга анда инде ничек дип хәдистә дә килә бит инде улаймы? Мәшәкатеңне төшермә башкаларга. Менә монысы да хикмәтле бит инде. Әйе, аларның мәшәкатен төшермә дигән сүз генә түгел, чөнки Пәйгамбәрбез әйтте, бер кеше икенче кардәшенең, мөселман кардәшенең хезмәтендә булса, Аллаһ Тәала ул бәндәнең хезмәтен үзе үти торган була. Минем эшем күп, качан эшләп бетерермен икән? Сиңа булышырга вакытым юк, сиңа бирергә акчам юк дип әйтсәң, Аллаһ Тәала сине барбыр, ничек син булдың? Фәкыйрь булып анда ни Аллаһга, ни Муллага яшәдең, шулай яшисең. Әгәр дә шушы үзеңнең мохтаҗ булган кардәшеңә булышып, синнән сораган кешегә бирсә, туганнарның арасын, бигрәк тә кыз туганнарның арасын ныгытып, алар янына барып, аларны чакырсаң, Аллаһ Тәала менә уйламаган җирдән сиңа бәрәкәт бирә, ниндидер авырлыкка төшсәң, Аллаһ Тәала сиңа җиңеллек бирә. Бу Коръән аятлары белән дә һәм хадис белән дә сабит булган әйберләр. Мәңге сүнмәс нур. Хәзрәт, менә теге сез әйткән 3 хикмәтле сүзгә әйләнеп кайтасы килә минем. Сез әле әйттегез бит, әйме? Җабраил алейһиссалам килә дә әйтә пәйгамбәребезгә дип. Ничек яшисең килсә шулай яшә. Син барыр үләчәксең, кемне яратасың килсә шуны ярат. Син барыр кайчандыр аннан аерылачаксың, һәм нинди гамәл кыласың килсә шуны кыл, син барыбер җавапка тартылачаксың. Алияның дәвамы бар, хәдистә дәвамы килә. Мөселманның хәле шундый дигән формада әйтелә инде, әйме? Төнлә торып намаз укыса, абруе үсә, башкаларга мәшәкать төшермәсә, дәрәҗәсе күтәрелә дип. Менә монда икенче хикмәткә тукталасы килә. Аллаһ Тәгалә бу сүзләр аркылы иң мөһиме менә сез әйткән мәсьәләне җиткерә безгә. Мине күбрәк, бөтенсеннән өстенрәк яратыгыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Мин сезне Коръән-и Кәрим аркылы, пәйгамбәребезнең сүзләре аркылы бөтен дөньяның якыннарыгызны, әти-әниләрегезне ничек ныграк иттереп яратырга өйрәтермен дип. Менә шушы мәсьәләне киңрәк иттереп аңлатырга кирәк дип саныйм мин. Һәм башларда ул мәсьәләгә күбрәк игътибарда әйтә. Дөрес, Рәкыйп кардәшем, сезгә дә инде бер мәхәлләдә мулла булып, күбрәк шушы бәндәләргә булган гыйлемегезне таратырга вакыт җитте инде сездә. Менә таратабыз бит инде сезнең белән. Әйе, тагы да кабатлап әйтәм, шушы мәчеттә 150 кешегә, җомгаларда 200-300 кешегә сөйли торган булса, менә бу радио аркылы меңләгән кешеләр ишетәләр, һәм дә әз булса да менә шушы бер генә җөмләне булса да үзләренә алып карады. Мин тормышта сынап караган идем, шулай икән, инде бетте дигән хәлдә дә кемгәдер бирсәң, Аллаһ Тәала тагы да арттырып бирә икән. Туганнарның арасын әгәр дә ныгытсаң, Аллаһ Тәала тормышыңа, малыңа бәрәкәт бирә икән. Менә инандым шушы сүзләргә дип әйтеп, үзенә бер дөрес нәтиҗә чыгарса да, димәк безнең, сезнең эшләгән эшләребез иншалла бушка китмәде дигән сүз. Инде Аллаһка тапшыру, Аллаһ Тәаладан генә сорау дигән сүз, монда ләкай җирисе юк. Фатиха сүрәсендәге иң Фатиханың җилеге булган, Коръәннең анасы булган Фатиха сүрәсе. Фатиха сүрәсе эчендә Коръәннең җилеге булган сүзләре ул ияка нагъбуду ва ияка настаин. И Раббым, сиңа гына гыйбадат кылабыз. Сиңа ияка дигән сүз алдан килә. И Раббым, сиңа гына гыйбадат кылабыз ва ияка настаин. Һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз дип Аллаһ Тәаладан. Ләкин аңарчы, менә шушы сораганчы, кемдер әйтә, мин сорадым бирмәде. Мин Аллаһ Тәаладан теләдем бирмәде. Менә мин сорап карыйм да бирми дигән сүзләрне бик күп ишетәбез. Аннан алдын бит нәрсә? Аннан алдын Әлхәмдүлиллаһи Раббил аламин. Ар-Рахманир Рахим, Малики Яумиддин. Менә шушы Аллаһ Тәаладан сораганчы Аллаһны мактарга кирәк. Аллаһ Тәала мәрхәмәтле, шәфкатьле, бөтен галәмне тәрбия кылучы Аллаһ Тәала дип Аллаһ Тәаланың сыйфатларын әйткәннән соң, бу бит намаз эчендә, бу бит Фатихада. Димәк, аның өчен нәрсә кирәк? Аның өчен Коръән кирәк, аның өчен намаз кирәк. Намазсыз, Аллаһга чын ихлас белән инанмыйчы, бәла килгәндән генә сорау файдасы юк аның. Кайбер кеше сабыр итмичә хәл юк инде дип әйтә дә, ләкин бәла килгән вакытта Аллаһга теш тирә. Әгәр дә булсаң, нигә эшләдең бу хәлне дип Аллаһ Тәаләгә шушындый күфр сүзләр әйтә торган була. Пәйгамбәрбез әйтте: "Ас-сабру инда садматил ула", сабырлык бу бәланың иң килгән вакытындагы булган сабырлык.
Сиңа хәбәр бирделәр икән, Алла сакласын, синең балаң һәлакәтлеккә төште, синең йортың янды дигән сүз килә икән. Менә күреп торабыз, бүген кемнеңдер баласы үлде, кемнеңдер йорты янды, кемнеңдер су басты, кайдыр сугыштан мәетнәп кайттылар. Менә шундый вакытта нишләргә тиешбез? Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. И Раббым, бөтен нәрсә синнән. И Раббым, бөтен нәрсә сиңа кайтаячак. Барыбыз да синеке. Без Раббым, барыбыз да синең хузурыңа киләбез дип сабыр ит. Аннан соң инде кемдер җылый, табигый хәл. Җыламыйчы булдыра алмый әти-әни, җыламыйчы булдыра алмый ир, хатны үлсә, хатны ире үлсә. Ләкин иң беренче әйбер инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Аллаһу акбар дип Аллаһ тәгаләне алласак, мин дуа кылдым, бирмәде дип әйтү бу наданлык. Хәтта намаз укый торган, ураза тота торган, бик каты ихласлы бәндәләрендә Аллаһ тәгалә сыный бәлаләр белән моңа нәрсә кирәк? Моңа кирәк сабырлык. Чөнки белмисең, менә шушы эш хәерме, хәер түгелме? Бик каты сөенәбез, әллә нинди бер дәрәҗә үссә, мәртәбә булса, йортлар салсак, сөенәбез, иләндерсәк, кияүгә бирсәк, сөенәбез, мактанабыз. Юк, анда артык сөенергә кирәкми. Белмисең, менә бу яшьләрнең тормышлары ничек булыр? Дөньяга килгән бала нинди булып үсер? Менә бу йорт сиңа бәла китерәме, хәсрәт китерәме? Килгән мал, куелган иттифаклар алар сиңа киләчәктә күпме миллиардлар китерсә дә шатлык китерәме, юкмы? Шуларны белмибез. Шуның өчен нишләргә тиешбез? И Раббым, ахырын хәерле кылсаң иде, И Раббым, бәрәкәтле булса иде, хәлал булса иде дип Аллаһ Тәгаләдән сорап калырга кирәк. Мәңге сөнмәс нур. Әйнә менә монда ияка нәгъбуду ва ияка настагин. И Раббым, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Сиңа гына сыгынабыз, сиңа гына гыйбадәт кылабыз дип Аллаһ Тәгаләгә әйттек икән. Димәк, аның белән договор төздек. Шушы сиңа гына дигән сүздә Аллаһ Тәгаләгә ышану арта торган була. Менә шушы сиңа гына сыгынабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз дигәннән соң да әле мал сорамыйбыз бит. Катын сорамыйбыз, ир сорамыйбыз, байлык сорамыйбыз, нәрсә сорыйбыз? Иһдинас сиратал мустақим. И Раббым, тугры юлга күндер. Шушы тугры юл, хак юл, хакыйкый юл, хидаят юлы булмаса, бәндә саташа. Төрле юлларга керә дә китә. Шатлык таба алмый, бәрәкәт таба алмый. Ул миллионер, ул миллиардер. Аның менә дигән йортлары, күңеле тыныч түгел. Кемнеңдер кичкенә генә бер йорты, табигый гына, гади генә бер йорты, шунда намаз укып, Аллаһ Тәгалә сәҗдә кылып, балаларын, аныкларының рәхәтләрен күреп яши гыйбадәттә, ул иң бай, иң бәхетле кеше. Шуның өчен иһдинас сиратал мустақим. И Раббым, безне тугры юлга күндер. Юлларда бик күп. Моның соңында сиратал лазина ан'амта алейһим. Аларга үзеңнең хидаятыңны, ислам динен, Коръанны насыйп иткән мусламаннарның юлына безне күндерсәң иде, һәм дә саташкан юлдан азып киткән бәндәләрнең, залимнәрнең юлына безне сакла иде дип Аллаһ Тәгаләдән әйтәбез. Шуның өчен Фатиха сүрәсе Әл-Хамдән дә кичләрәк бер нинди юк. Чөнки Уммул Китаб. Бу Уммул Китаб дигән сүз китапның, Коръанның анасы, ва ияка нәгъбуду ва ияка настагин дигән сүз Коръанның җилеге. Җилеге дигәндә менә Коръанның бөтен эштәлеге шушы сүзләргә кергән дип әйтергә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең әйтик адәм баласын тәрбияләргә ничек иттереп кирәк, ничек иттереп өйрәтә үзенең пәйгамбәрен Аллаһ Тәгалә. Менә шуларның барысы да кергән шушы сүзләргә. Иң беренче сүзне башладык без сезнең белән иннамал аъмалу бинният дип. Сез шушы хадисне әйттегез. Һәрбер эш ниятка багланган. Менә шушы иман бабы, иман темасы бар. Иң беренче намазны, уразаны, закатны, башка төрле хөкемнәрне өйрәткәнче Аллаһ Тәгалә безгә иманны өйрәтә. Шушы ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ калимасының төп мәгънәсен без аңларга тиеш. Калган гамәлебез безнең бушка китә торган була, әгәр дә Аллаһка ышануыбыз нык булмаса, Аллаһка ышануыбыз дөрес булмаса, Аллаһка ышанып та төрле урыннарга, бидгатьләргә, кирәкмәгән ташларга, кирәкмәгән каберләргә генә табынып җигә торган булсак, безнең Аллаһка ышануыбыз буш була. Шуның өчен иң беренче менә бу игътиқад, гакыйд диләр. Менә шушы әйбер ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ Фатиха сүрәсендә һәм кыска гына бөтенебез белгән Ихлас сүрәсендә. Кул хуаллаһу ахад. Аллаһ Тәгалә бер. Аллаһ Тәгалә ихтияҗсыз камил хуҗадыр. Һич кемнән тумады, һич кемне тудырмады һәм аңар тиң булган бер нинди зат юк дип әйтү, менә бу безнең иманыбыз нык икән, акалганын тәвәккәллек. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Тормышыбыз дәвам итә. Менә шушы игътиқадыбыз зәгыйф булса, калган гамәлләребез дә зәгыйф булуы мөмкин. Аллаһка ышануыбыз икеле-микле булса, калган эшләребез дә безнең Аллаһ сакласын икеле-микле булуы мөмкин. Ниндидер хикмәт ишетәсең икән, менә шушы мәгънәле әйберләрне ишетәсең икән, әмма ләкин аның эштәлеген аңламыйсың икән, хикмәтен аңламыйсың икән, нишләргә кирәк? Имамнарга барырга һәм Коръанга мөрәҗәгать итеп, ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә, мәсәлән, сез минем кулларым ди. Кемдер куллык дигән сүзне күрә алмый, яратмый бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтә кулларым ди. Менә шуны аңлау өчен нәрсә соң ул куллык? Бер затка кул булып йөрү синең
күпме кыллыклардан, әйтик әшәке сүз кыллыгыннан, аракы сүз кыллыгыннан, башка ямсыз күренешләр кыллыгыннан азат иткәнлеген аңлау мөһим. Кеше кылы түгел, адам кылы түгел, хуҗа кылы түгел, бәлки Аллаһның кылы булуы яшу үзе бер дәрәҗә. Хәтта Иса алейһиссалам, христианнар аны Иисус Христос диләр. Иса алейһиссаламга багышланган сүрә бар. Мәрьям сүрәсендә Иса алейһиссалам үзе әйтә. Нәрсә ди? Инни абдуллахи атаниял китаба ва джа'алани набiyya ва джа'алани мубараkan aynama kuntu ва awsani bis salati ваз закати ма думту hayya ва барран бил валидати. Менә шушы аятта Иса алейһиссалам үзе турында әйтә: мин Аллаһның кылы, атаниял китаба, Аллаһ Тәала миңа китап бирде, ва джа'алани набiyya, миңа пәйгамбәр итте, һәм кая гына булсам да мине хөрмәтле, мубарак кылды диде. Бер Аллаһка гына кыл булып яшәргә Аллаһ насип итсен, башка бәндәләргә кыл булмыйча Аллаһ Тәала яшәргә насип итсен, һәм Аллаһ каршында күп меңгә түбән булсак, Аллаһ Тәаләгә күп меңгә сәҗдә кылсак, күп меңгә бөгелсәк, Аллаһ каршында шул кадәр Аллаһ Тәала безне турайта, шул кадәр Аллаһ Тәала безнең дәрәҗәбезне арттыра торган була. Тәртиптә мәңге сөнмәс нур. Менә бүгенгә безнең тапшыруыбызга бирелгән вакыт шуның белән тәмам, әмма ләкин әле соңгы сәхифәбез бар, хәзрәт. Ул сәхифәбез безнең ул ягыз бер дуга дип атала. Без инде күптәннән ул сәхифәне тагын бер матур гадәт белән, бизәк белән байыттык. Ул да булса дуга алдыннан Qur'an o'qib qo'yu. Bir necha oyat gina bo'lsa da, shunga ko'ra yagiz bir duo. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba وكواعب أطرابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه حطابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وطرف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا رب عز الله أشبه قلمش آيات شريفة لربزن ثوابون باشدق جريزنا رحمة شنجبر المشبيغان بربز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم رقبقlarına atiyenleribizning abi babaylaribizning tuğankanlaribizning qardaşlaribizning Alloh taolo ruhlarini shod qilib bandashilik bilan qilgan gunoh xatolarni afv eylasa edi. Alloh subhanahu va taolo illarimizga, kunlarimizga xayrli iminliklar, tinchliklar, avrularga xayrli shifolar, tavfiqsizlikda, dinsizlikda, namozsizlikda yuruvchi qardaşlarimizga Alloh taolo ishlarida xayrli o'ngishliklar berib, shu hidoyat yo'luna kirgan Alloh taolo nasib eylasa edi. Jumlamizni turli bala qazolardan, xavf hasratlaridan, bala hasratlaridan, soğuş afatlaridan, açlık hasretlerinden, başka türlü fitnelerden, zahmetlerden, sihirlerden, kaldonlardan, kınnaşuşlardan Rabbim özün saklasan idi. Tanışlık için kıraşuşu yılbaşçılarımızga da Allah Teala işlerinde hayırlı oңuşluklar, muvaffakiyetler nasip eylesin idi. Oku yılları başlandı. Allah Teala balalarımızga, anıklarımızga, okularında, işlerinde hayırlı oңuşluklar, muvaffakiyetler nasip eylesin idi. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil haqqi ve ente hayrul fatihin. İhdina الصراط المستقيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. الله Тәртип радиосының мәңгі сүнмәс нур дип исемләнгән тапшыруына бирелгән вакыт шушының белән тәмам. Кунагыбыз Казандагы Бишбалта мәчете имамы, танылган дин белгече Госман хәзрәт Исхакый, журналист Рәкыйп Гаффар, барчагызга да күңел көрлеге, рух ныклыгы, гаилә тигезлеге һәм бәхете, саулык, сәламәтлек теләп һәм бәйрәмнәребезнең иң улысы Җомга көне белән барыгызны да чын